Алдагы матур бәйрәм иртәбез тулайым иске кулаткада яшәүче Әлфия Мөкаддәс кызы Кипчатовага багышланыр. Чөнки бүген ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Бар якыннары бергә җыелып аңа ихлас теләкләр юллыйлар. Ә беренче хатын без кызы Лиана, кияве Руслан, яраткан оныклары Сафина һәм Эмирдан алдык. Әнием, күз нурым, яраткан әбиебез. Моннан 50 ел элек шушы көнне син тугансың. Син дөньяга килгәч, беренче аваз салгач, сандугачлар сайрап җибәргән. Җир елмаеп тирәли әйләнгән. Саф сулы чишмәләр челтерәп ага-ага инешләргә кушылган. Һәм күк йөзе зәп-зәңгәр төскә кергән. Әнием, син иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемлеләрнең берсе булып үскәнсең. Син сабырларның берсе, кеше күңелле, матурларның матуры. Әниебез, әбиебез, бүген сиңа 50 яшь тулды. Әмма безнең өчен син һаман да яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле. Балачактан һәм бүгенге көнгә кадәр битеңдәге җыерчыкларның, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде мине. Авыр сүзләр әйткән, яки үзем дә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Үтенәм, әнием. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрмә, һаман безгә шулай терәк булып яшә. Әнием, син минем өчен бердән-бер иң кадерле кешем. Син һәр көнне күңел җылылыгын бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы бернәк. Әнием, син минем һөнәрем, чын дустым. Син безне һәр вакыт нурлы йөзең белән каршы аласың, оныкларыңны авызга кабып үстерәсең. Рәхмәт сиңа, әнием. Бу шигырь юлларын сиңа багышлыйм. Бөтен дөньяның гөлләрен, рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, тигез, тыныч тормыш, гел шат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур үссен, әни бәгрем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен, йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгына бәхет, шатлыклар тулсын, гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Исәнлек, саулык, ак бәхетләр, шатлыклар, җан тынышы, тән тынышы сиңа. Эшеңдә уңышлар, алдагы көннәрең яхшы булсын, бәхетле була, Никай. Хөрмәтле Әлфия Мөкаддәсовна, бала оныкларыгызның тарафыннан Эльвира Хамматова башкаруында рәхмәтем шиксез, әни дигән җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием, син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Рәхмәт сиңа, әнием, рәхмәт диям, мине саклап яклап үстердең. Кырау төшермәдең, сындыртмадың, көчле булды пекен күрдең. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнием, син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Көндә елмаюлы караш белән бүләкләдең иртә кичләре. Иман
nura kudret zor kişi birden şını varsın deyip tilagin rahmetlerim şiksiz sina minin enim seni minnem tiragin isenligin bolsun dağırım minin sağlık minnen sina bülagin Birigen kiңeşlerin köңеліме жылы урыны табып урын аша қылған дұғаларың ақын нур болып йөрәгемә килеп тоташа рәхмәтләрем шиксез сиңа минем әнем сені минем тирәгем исәнлегең булсын бәгърем минем саулык миннән сиңа бүләгем исәнлегең булсын бәгърем минем саулык миннән сиңа Чираттагы кутлау сәламен сезнең хөрмәткә Әлфия Мөкаддәсовна тормыш иптәшегез Абдуллаҗан язган. Язмыш камчысы һәр адам баласының төрле якка бөгелә дә суга диләр. Бер көн кояшлы аяз булса, икенчесе аның кара булып тулы яңгырлы да булырга мөмкин. Шулай төрле көннәрдән бар гомерләргә үтеп киткәне сизелми дә кала. Алтыным минем яралы күңелемне төзәтеп, яшәешемә мәгънә эстәр өчен бу дөньяда килгән иң гүзәл чәчкән, дип яза башлаган Абдуллаҗан абый. Әлфиямның тырып-тырып уңганлыгына, сабырлыгына, тырышлыгына, йомшак булуына таң калам. Аның сыман акыллы кешеләр дә бу дөньяда юктыр дим. Без яшьли кавышмасак та, бер-беребез өчен туганбыз икәнлеген ачыктан-ачык аңлыйм. Борма гомер юллары башлап, ике төрле якка ташлаган булсалар да, Хак Тәгалә әмере буенча без бүген бергә. Һәм мин моның өчен бик шатланам. Таяныр тал тирәгем, күңелемне күз карашымнан аңлаучым, йөрәк әрнәгәндә сусавымны басучым да син былбылым. Алтыным, юбилеең белән котлап, беренчедән бик көчле яратуым турында сиңа әйтәсем килә. Синең сыман көчле рухлы кешеләрне бер генә дә очратканым юк. Без булдырабыз дисең дә, тагын мине алга этәрәсең. Яшәр өчен миндә көч уятасың. Бар булуың өчен, миңа мәхәббәт бүләк итүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Укылган никахыбызга тап тидермичә, Ходай язган гомерләрне парлы килеш үтеп, балалар киләчәктә тагын да оныклар бәхетенә шатланып яшик. Эшеңдә уңышлар, гаиләбездә тынычлык, йөрәгеңдә җылылык булсын. Бар бәла-казаларда безне уратып узсын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булачакмын. Ир баш, хатын муен диеп, тормыш юлын иңләп үткәнгә, рәхмәт сиңа сөеклем, минем белән сабыр булганга. Сабыр төбе сары алтын диләр, шул сүзләрне истә тотканда. Раббым, бергә-бергә язсын әле озак яшәргә. Хөрмәтле Әлфия Мөкаддәсовна, юбилеегыз котлы булсын. Әлеге җыр да бары сезнең өчен генә яңгырый. Çok yanımda, yine şana
iке itkende Araçlardan anlap yaşav kirek Yokta kileşekni kütkende Yaratkanın yanışımda Yaratkanın her şok yanımda Mini şanam ömür boylarından Bäxitli yaşar biz dağından Yaratkanın yanışımda Yaratkanın her şok yanımda Mini şanam ömür boylarından Bäxitli yaşar biz dağından Muhabbet deyip yangan yüreklerge Sabırlık mı birsin bir Xuday Birge bulunun kaderin bilip Durmuş yolun öter biz şolay Yaratkanın yanışımdan Yaratkanın her şok yanımda Mini şanam ömür boylarından Bäxitli yaşar biz dağından Yaratkanın yanışımdan Yaratkanın her şok yanımda Mini şanam ömür boylarından Bäxitli yaşar biz dağından Mini şanam ömür boylarından Bäxitli yaşar biz dağından Алтын юбилейгыз көнне хөрмәтле Әлфия Мөкәддәсовна кода-кодагыйларыгыз да читтә калмаган. Усть-Кулатка авылыннан иң изге теләкләр белән кодагыйгыз Роза Рашитовна, кодагыз Рәшит Шакирҗанович, уллары Рафаэль һәм карт кодагыйгыз Разия апа әлеге язманы юллаганнар. Яраткан кодагыебыз Әлфияне 50 яшьлек юбилее белән ихластан котлыйбыз. 3 ел элек безнең балалар гаиләләрен барлыкка китерделәр. Һәм шул көннән бирле безнең кодагыебыз да гаиләбезнең иң кадерле әгъзасына әверелде. Biz бик матур, тату, bir авыздан яшибез, күзләребез генә тимәсен берук. Аллаһ Тәгалә насип итсен шулай мәңгесен яшәргә. Biz бәхетле булып, бергә оныкларыбызны үстерәбез, Сафина белән Эмирне. Безнең кодагый ачык шат йөзле, безнең һәр вакыт каршы ала. Аның гаиләве чагы бер кайчан да сүнмәсен. Шул вакыт эчендә бер-беребезгә бер кайчан да начар сүз әйтеп, күңелләр рәнҗеткән юк. Бу алда да шулай булсын. Раббым, ул безнең нурлы йөзле, күк күзле якын кешебез. Гомере буе без шулай дус, яхшы, бергәләп, балаларыбызга, оныкларыбызга терәк булып яшик. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безнең матур, акыллы кызыбыз Лианабыз өчен, оныкларыбыз өчен, без бик бәхетле шундый ягымлы, яхшы кодагыебыз булганга. Без сине яратабыз. Кадерле кодагыебыз, сине 50 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете телибез. Кайгы-хәсрәт күрмичә, рәхмәтләргә, рәхәтләргә төренеп яша. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сиңа барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын, туар көннең һәрбер таңында. 100 яшь яшә әле бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә, яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңдә шатлык бизәсен, сәламәтлек, ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп бетмәсен. Хөрмәтле Әлфия Мөкәддәсовна, юбилеегыз белән котлап чираттагы җыр яңгырый, бәхетле булыгыз.
Каршыласак иде келе берге, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улыгын йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улыгын йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Әнкәңдә бит сиңа бәхет теләп, бишегендә назлап тибрәткән, җан җылысын җырларына салып, яшәү серләренә